Исемең ничек? Азгар Шакиров. Бик матур һәм чынлап та бу кеше язмышы. Фильм ошады. Bu film can azığı. Мин бик канәгать. Мин белмим кыяфәтләрен димәкән мин фильм буе җылап утырдым дисәң дә була, үзем дә шундый җылап мин. Bu уйландыра торган фильм, ә кеше уйланырга тиеш. Уйлана белгән кешегә бу кинофильм бер шәхеснең язмышы гына түгел. Анда милләт язмышы да һәм моңа бик тирән мәгънә салынган. Монда һәрбер деталь, һәрбер мизгел бик мөһим һәм үзенчәлекле. Бу эшне бик оста башкарганнар. Biz kitabız bittiğinde gel oyununa, lakin bunda gel oyununa turnuşta kirip durar. Hem yani oyuncuları tek gün bilmeyenler artistler oynuyor. Алар бүтүндөй башкача һәм алар образларына шул хәтле туры киләләр. Бик рәхмәтле, миңа бу фильм бик кирәк иде. Biz bugün kanagatlı hissi bilen koyduk kitapız. Барыгызны да чакырып калам, үкенмәсез дип уйлыйм.